Сәлем җәмәгать, хәерле иртә дигәндәй, хәерле соры иртә, идеаль сорылык. Сез үзегезнең кайда икәнегезне беләсез. Бурса, икенче көн, менә монда гүзәллек җәмәгать, менә монда моторлык. Ләкин көне шуның хәтле сыры, шуның хәтле томан, хәтта таулар да күренми. Менә монда бу томан эчендә таулар. Бүгенге вазифа җәмәгать, иң беренче үзегез беләсез, нәрсә кайгысы икәнен, аннарсы юнәләбез телеферикка. Телеферикка утырып Улудахка менергә кирәк. Улудахмы инде ул? Улудахмы инде ул? Улудах? Бу бит Валли. Валли. Копия Валли. Һавагына җитми монда. Бу эшлим икән, ә? Менә булар иске инде. Күренеп тора. Кара син. Ишен сыдырып алган. Кавитация кебек. Тишек. Менә бу шын пушкалар инде. Эшләгәндер инде үз вакытында. Бик искегә охшаган. Тегәрмәчләре шулай ук тимердән тырчасы. Үзе агач. Һәм кырмыска. Монда иртәдән бирле мәйдан юып маташалар, мин сиңа әйтим. Бүтән җирне юып чыктылар инде хәзер берләп. Төнне буе пешераталар да, иртә буе юалар аннарысын тырыша. Теге Человек-пауктагы кебек не бар бит шунда телеферик. İstanbul'un tramvayı kebek. Türkiye'nin ilk teleferiği. Иң беренче телеферик бу демәк. Бурсада урнашкан булган 1963-тә. 2012-гә хәтле эшләгән бу. Моны суга салсаң йөзәм икән бу. Менә бу заклепкалары аша керми микән су? Мин моны йөздереп карарым. Җәмәгать монда Бурсада менә шундый бер кешелек урынлыклар бар. Зарланыммы тагын, гарланиммы тагын, тагын мыгырдыммы? Менә миңа дисә, менә бу тимерне рациональ кулланмау. Бер кешелек урындык һәм күпме тимер әйме? Син караның калынлыгын. Әле ул туташ тимер, эче куш түгел. Һәм менә моны кара. Тегенең белән чагыштырганда, монда тимере күпме генә һәм 3 кеше утыра алачак. Ягъни менә моның белән чагыштырганда бу рациональ. Менә бу рациональ түгел. Булды, мыгырдадым. Көн яхшы башланды димәк. Кыскасы җәмәгать, ни Яндекс карта, ни Google карта автобус белән ничек барга икәнен күрсәтмәде. Автобуслар бар инде, анда автобуслар йөри, мин аны беләм. Һәрмәндә автобус белән тәҗрибә үткәреп ятырга бернинди теләгем юк. Менә булай турга барганда күренми аның авышлыгы, әйме? Ләкин менә монда карасаң, менә моңа карасаң, бу горизонт линияга, әйме? Менә монда күренә аның авышлыгы. Күрсәтәсең бит инде, зарланасың бит инде, тауга каршы үргә менәм дисең, әйме? Авышлык күренми. Аның каравы Жигуль күренә. Җәмәгать чираттагы зверь. Кара шноркельләре дә тора. Кенгурятнигы да бар. Өстендә әле прожекторлар да куелган. Резинасы трактор. Регион 16. Нәкъ безнеңчә инде. Килеп җиттек бит, әй. Һәрбераз кибенәбез. Ася суга баткан чебеш кебек керәзем килми. Кара болытларны бер 300 метр биеклектә, бәлки анардан да тәбәнәгрәктер, бер 250. Но бу аскы катлама ахрысы, өстә тагын бер катлама бар. Телеферик белән төгәл болыт аша узачакбыз. Кызык булырга тиеш. Болыт борынга тулмаса ярый инде. Тәк җәмәгать, кереп утырдым мин сиңа әйтим. Каран чик тизләнә. Шабыз ахрысы. Кызык, аттракциондагы кебек. Ну, монда кайта васхатым алай мин сиңа әйтим. Булды җәмәгать, хәерле юллар, яки хәерле очышлар була инде монда. Ара-бирә трос үзелсә. Ну, тросы калын малай мин сиңа әйтим, бер 5 см бардыр бу. Телеферик юлындагы агачларны кискәннәр. Кулаклар тына башлады инде. Һәр менә анда туманга керәбез. Җәмәгать монда 200 метр гына түгел аска. Бер 400ләр бар. Шуңа күрә мин яхшы гына ялгышканмын 2 тапкыр. Астан бик тәбәнәк кебек күренә. Менә өстән бүли мин яңлашыла. Мин әйткән бу туманнар урыны белән генә. Монда бераз укмашкан, монда бераз җыелган. Булай тоташтан түгел. Теге яңгыр болытлары кебек түгел, бераз сыек.
Мында терезені де ашып бұл ақырысы еме? Ашу айттырып. Біз артық парлана. Ашыға. Жиллесін әлі ұрыз. Хаваланып барық әлі. Так, бірінші станцияға жақынлашабыз. Мында түшебіз де, екіншісіне отырып тағын іске жолыбызды девам етебіздер енді. Ақуарымыз. Әзірленік жәмәғат. Шығасы бола. Бегірек шеп тұқты бұл, нашу шүттіріп. Вертолет кебек. Ешіктер ашыға ма? Менің мында отырып кетесім келмей? Бұл юлны девам еті. Қар тизден әшек біз, қара. Формула 1 кебек. Ұшырға әзірленеміз. Оттырашақ қазір. Башта тезірәге, башта қызығырақ тезленірді. Бұлай ғана. Өсте тұман, өсте бірде көрінмей, өсте контент жаса болмайашақ. Міне бізде тұманға кіріп отырабыз. Мәселелер аңда Welcome to Silent Hill делер мәлі. Бір нәрсе көрінмей. Шыр тұман, оппақ. Ежик в тумане дегенді мен қар оңлайым. Ұзып барған телеферик қына көріне. Шумды, юғалды. Бір нәрсе yok. Шәп, қызық. Суда езген кебек, түштегі кебек, мен ашай. Башым білен суға шуман кебек. Тірек жәмәғат келіп жетті ақырысы, шығарға. Жәмәғат ябық деп еті бұны. Тау ортасында қалдық қысқасы. Үске өмініп жетіп болмады. Подстава, біз неқ тау ортасында қазір. Не үсті түгіл, не асты түгіл. Нормально еме таулар бүтін әвір көріне. Құяш жоқ, ләкин яқтылықтан түшкірті бар. Тұман болғаштан оқ бетенде бүтін жер. Мәне қордан да түшкірім жылай. 90 лирін алып қалдылары да тау ортасында бәріп қалдырдылар мен жаңа айтайым. Ерте таңнан ашуымды шығаралар олар менің. Жәмәғат менің мұнда бек қызық, ләкин бек мәғінәсіз бір фикірім бардық әкелді. Көзді кеу саналмай. Біз тауның телеферикінің ең соңғы станциясына қатылы 6-да 1 шақырым барып жетмеген біз. Ләкин, шоңа қарамастан, бәлки үске мініп жетіп қарырғадыр, жеяу. Шындай тұманда, адашырға бек оңайлы жерде. Неше өлесің? Әлләне ақылы фикір түгіл енді бұл жәмәғат, чөнки юлда бір кімді көрінмей. Машиналар юлынан барғанда бигерәк та қара киімнен қоймақ ясарға мүмкіндер. Қара жәмәғат сұрап қарайым, әгер үске мінселер мінәбіз, чөнки бұлай менің бүтілі үске мініп жетмеші ярты жылда қаласым келмей. Сұрадым жәмәғат. Ставкаларыңызға қойыңыз дейміз айынды. Неше сум деп ойлайсыз? Үске мінерге һәм асқа түшірге. Кто хочет стать миллионерымдағы кебек. Сізге вариантлар 15 лира, 50, 100 ме, әлі аннан да көбірек ме? Неше лира сыладылар деп ойлайсыз жәмәғат. Біраз күтәбіз. 150 бір яққа, 150 үске, 150 асқа, 300 тулайым алғанда. 6 шақырым ұзар үшін 300 лира sıradылар мен сен айтайым. 300 ауызыңа түкірейін. 1200 сом 6 шақырым үшін. Мен аңлайым бұл тау айымы, ләкин аны қатлы бензин янмай. Башыма шартларлық малай мен сен айтайым. Үтірі ешескенді мұнда кішілер жәмәғат. Шақлар қатып кері әрімесің аннарыса. Қорқыныш енді бұлай юлдан бару бір көрінмей. Бірәрненде сарай бір тақсаңда яқшы болар емен тұташ қорадан. 6-да 1 шақырым, 1 сағатта 14 минут дейілген. Ләкин өздері еріп көрсәтсінер әлі 6 шақырымды 1 сағатта 14 минутта өрге қаршы. Нешік барлар екен алар. Мұнда бүтінлей Ұлытауға қатылы 7 шақырым дейілген. Әйді жәмәғат барып қариқ, дурак сатып қариқ, ер шақлар бітәлі. Қартаймадық. Ләкин аның қорауы тыныш. Хам хавасы да суларлық. Шахарныкі кебек түгіл. Ләкин біләсімі тігі артық дымлы болғаштан бар-бар көкірек тұтырып, рахатләніп хава аларлық түгіл. Нәрседен де бірәр ненді косяк табам енді мен. Ненді кешедір әйме. Мағырдарға десең мен ақуш енді. Бейкілік 1650 метр. Жәмәғат мажаралар енді башланды. Яңағына жандарм келіп тұқтады. Мұндағы полицайлар енді олаймы? Келіп тұқталар сен қоя барасың дей. Мәйтәм үске өмінем, тауға.
Нәрсәгә ди? Ник менәсең анда? Нәрсә эшлисең анда ди? Син вообще ди юлдан йөрисең ди, син ди үзеңне кайда икәнен беләсеңме ди? Мәйтәм беләм, тауга менәм. Кыскасы минем документларны тикшерде бу. Мәйтәм хәр мине төяп алып китәләр инде бер участокка. Күнеккән бит инде шундай бергә бездәме? Тикшерде бу, кайдыр хәбәр итте. Менә шундый кеше юлдан бара, килергә мөмкин диде, ары бир булса каршы алыгыз ди. Миннән сорыйлар, син хәр өскә менергә җыенасыңмы ди, әллә аска төшәсеңме ди. Мәйтәм мин хәр өскә менергә җыенам, өскә менәсем килә. Ярар алайса ди, кара ди, юлдан гына бар ди, урман эченә кермә ди, монда аюлар, бүреләр бар ди. Карап кына йөр ди, үзеңне сакла ди. Мәйтәм, сез гомумән полициямы, сез кем мәйтәм? Мин мондый мөнәсәбәттә булырга. Мәйтәм ничек? Документны тикшерде, хәерле юллар теләде, үзеңне сакла диде һәм җибәрде. Гомумән без андай берне аңламыйбыздыр инде. Без бит инде бүтән әйбергә күнеккән. Безне туктаталар икән, бәйләнәләр дә төяп тутырып китәләр инде. Анда гаепләме, син гаепле түгелме? Для выяснения обстоятельств дип төяп китәләр. Һәм андай бер юк. Булар мине куркыттылар инде, аю бар дип. Менергә микән инде? Кире төшергә микән инде? Ну куркыттылар. Җәмәгать менә бу бердә мине шатландырмый әле. Аю, бүре, ниндидер гиена. Не дим, Аллага тапшырдык. Алардан шабып кутыла алмыйсың. Мин беләм аны. Шуңа күрә монда бердән-бер өмет Аллага гына бетте. Угара үтәме, урыс әйтмешли. Маҗараларга кушыл дигән, Аю ясалып куелган. Әнә тегендә барырга кушкан аюны очратыр өчен. Буларның юмор хисләре бар сүздә юк. Хуплыйм. Так, Олытауга хәтле 4 чакрым. Йөрәк каты тибә монда җәмәгать. Теге кислород җитмәгәчтән күбрәк тибергә туры килә ахрысы. Бераз туктап, ял итеп алырга кирәктер. Чыгып ичмәсен тагын. Шыкылдасан нарсын баш бетә. Тыныч. Рәхәт. Машина килә. Машиналар белән сыдыралар. Менә мин аңламыйм җәмәгать. Бу нинди кешеләр икән? Бу бит инде гади кешеләр. Бернинди хезмәткәрләр түгел. Бер сүзгә инде. Икенчесе аска төшә менә. Мен аңлыйм инде, менә бу полициялар йөреп тора, курсировать итәләр. Алар инде тикшерә, тәртип саклыйдыр инде, Ләкин булар монда нәрсә эшләп йөри? Миңа теге жандармнар беләсеңме, тау эшләми, телләр эшләми диделәр. Кар юк диләр, кар булмагач монда горнолыжкалар эшләми. Шуңа күрә кеше дә юк. Шуңа күрә ательләргә дә эшләүнең бер мәгънәсе юк. Бу миңа дисә говнавоз, бу миңа дисә император. Бу буктажи. Бәлки бензиндер анда. Кыяларга менергә ярамый, ләкин ни пычагы менә тегендә багана басып тора. Кем менгән һәм кем куйган? Метеостанция ишлеп күгәреп беткән. Эшләми ахрысы. 1830 метр. Ягъни 200 метр диярлек мендек. Нинди авышлык була бу? 200-не 6000-гә бүлсәң, ул 2-не 60-га бүлгән кебек, 2-не 6-га бүлсәң, ул ничә була ул? 3-тә 33% авышлык белән менгән без димәк. Нормаль инде алай. Алай бик искитәрлек зур авышлык димәсәм, ләкин барыбер сиздерә. Җәмәгать бер кеше дә юк. Шунлап та Silent Hill кебек, булар бөтенсе үлеп беткәнме соң? Бер кеше юк. Әле монда өскә менгәндә машиналар йөреп тора. Һәр монда бөтенләй бер кеше дә калмады. Моннан төбе ишелгән, буяулары купкан, шуп ята. Стелла эшли. Цивилизация бар бераз. Суы сап-салкын быз кебек. Шын шишмә бу.